Зәңгәр экрандар янына үзенең яшьлек байрамын билдәләүсе, яраткан ул, кусты, агай, һөекле тормыш юлдашы һәм атай Рифат Ирек улы Аралбаевты сакырабыз. Мурак авылында яшәүче улыбыз Рифат Ирек улы Аралбаевты 35 яшьлек юбилее менән ысын күңелдән кайнар котлайбыз. Һинең изге күңелең, шат йөзең безнең тормышыбызны маяк булып яктыртып тора. Исән һау гына булып, шатлык куаныштарга төренеп озак яшәргә язһын. Саф йөрәктән сыккан теләктәрне кабул итсе туган көнеңдә, бәхет, шатлык, һаулык, изгелектәр юлдаш булһын тормыш күгендә. Өй түрендә бәхетле юбиляр, күтәрәбез тулы бокалдар. Эй Ходаем, бәхет, һаулык, озын гомер бир инде дип теләй тугандар. Бүген байрам безнең күңелдә, калһын шулай матур гомергә. Барыр юлдарыбыз аерылмаһын, тимер юлдар кебек гел бергә. Иң изге теләктәр менән атаең Ирек, әсәең Фәрдия Аралбаевтар, агайдарың Илдар, Ринат, кустың Зилфат, еңгәләрең Илвира, Розалия, тугандарың Илнар, Динар, Азат, һылыуларың Азалия, Динә, Илина. Хөрмәтле Рифат Ирек улы, якындарыгызның изге теләктәренә без дә ихлас кушылабыз. Һезгә имен иртәләр, сәламәтлек, гаилә бәхете теләп, якындарыгыз хайлаган йыр бүләкте юллайбыз. Рәхим итеп тыңлагыз. Янда булган якындарың, яшәүдәрдің асыл мәгънәһе, һәр вакытта якындарың шат йөзләрен киләгеле күрә тормыштарың. Аяз күген бәхеттәргә киләләттерә. Һөйгән йәрең, балаларың, кәрәк һиңә дустар тугандарың. Һәр вакытта якындарың шат йөзләрен киләгеле күрә тормыштарың. Аяз күген бәхеттәргә киләләттерә. Бергә көндәр ямьле, бер табында аштар бигрәк тәмле. Һәр вакытта якындарың шат йөзләрен